Siz Шаян ТВ телеканалында түйме тапшыруын қарайсыз. Біз аны бас, қызым, әппипә деп атыйбыз. Кім нешіға тыйғымын, мен Рүзәл Әхмәдиев. Біз башларға әзір. Бүгін біздің тапшыруда титаннар ұшырашуы. Алар енді жыр һәм әлігі ижатта барсында білірге тиеш кішілер. Не үшін дегенде, чөнки алар жыршыларны дүнияға, халыққа атаныталар, шын радищиклар. Әйдәгіз, алар белән танышабыз. Бірінші команда һәм енді мен мұнда оқып битем. Инстаграм битімде ул үзен юморист, пародист, жырлаушы, шигырьләр язучы, көйләр тудырышы һәм иң мөһиме романтик дип яза. Шулай ук ул радио алып баручы да, мультфильмларны тавышландыручы да. Бүгін бізде қонақта Әбри Хабриев. Мүләйім генә, тырыш кына, үҗәт кенә кул эшләрен яратып башкаручы кыз Камилә. Сіз бірер нинди татар радиосын білесіз екен, әлеге кіші ул радиоларының бүтінісін үткән дип әйтергә була. Радиоман, радиофил, радио вундеркинд дип әйтергә мөмкиндер аны. Біз аны медиа җитәкчесенең радиолар белән эшләү юнәлеше буенча урын басары, Китап радиосының баш мөхәррире Алмаз Миргаязов дип әйтәбез. Алмаз абый Миргаязов та дип әйтәбез. Алмаз абый Миргаязов та дип әйтәбез. Һәм инде аның янәшәсендә елмаеп кына утырышы сәләтле җегет бик матур иттереп җырлар башкара һәм Инстаграмын бик матур гына иттереп алып бара. Аслан. Бірінші тур сүзсіз жыр деп атала һәм экранда күргән фото рәсемнәр буенча безнең командаларга нинди жыр турында сүз барганын аңларга кирәк булачак. Әлбәттә, татар җырларында иң популяр тема ул нинди? Алмагачлары. Мәхәббәт. Мәхәббәт инде әлбәттә, хәтта алмагачлар да мәхәббәт турында. Һәм инде әлбәттә, без дә әлеге теманы читләтеп уза алмадык. Барлык җырларда мәхәббәт турында беренче сорау карыйбыз экранга һәм беләбез. Киңәшләшергә мөмкин. Сөйләшергә мөмкин. Бу әсә бу парма инде ул. Кышаклама, яратмыйша, кышаклама. Афәрин! Әнвар абзый мен алай торып җырлый. Біз икенче композицияны хәзер белергә тырышачакбыз, әлбәттә. Җиңелергә дип килгәнем мин абый. Җиңеп кайтып китәм ахырсы малай. Бәлки Китап ФМ-га башка чакырмаслар да, бер кем белә. Экранда. Бу ты дигән синме инде бу? Син инде, әлбәттә. Юлымда синең эзләр, сулымда синең шәүлем. Гел сине эзли күзләрем, син яшерен йолдыз мәллә дигән җырларга тиешле. Аслан әтисе җырлый башлагач басып куйды. Алайда басып куйды. Кем җырлый әлеге җырны? Моны кем генә җырламады бу инде? Менә без белгән, без дип Казан егетләре җырлый. Бу беренчедән Юк, Зәйтәр Марат Галимов җырлый. Беренчедән, иң беренчеләрдән булып Вил Усманов җырламадымы? Гел сине эзли күзләрем, син яшерен йолдыз мәлә. Әлеге җыр. Во! Беләм икән. Өченче җыр хәлиткеч. Тагын бер монсы әлбәттә тегеләре кебек җиңел түгел. Кем белә, бәлки сезгә җиңелрәк тә булыр, әйдәгез карыйбыз. Бу кол нәрсә бу? Колма бу йолдызга ничек бу нәрсә бу? Нурлармы бу? Кая сүзе ал кулын, кая сүзе. Кояшка? Кояш нәрсә бирә? Нур, яктылык. Яктылык бирә. Инде җырсын булгандай. Кем язгансың моны? Шагыйрен китереп бирегез. Йөрәгем гөлләр кебек. Яктылыкка тартыла. Нәрсәдер, Менә монда. Күкләргә. Йөрәк, сөю, ярату. Яратуым гөлләр кебек. Яктылыкка тартыла. Яктылыкка тартыла. Бу сүзләрен таптык. Сүзләре матур. Ки язылмаган әнә бу җырда. Ки язылмаган. Әгәр дә бер инде вариантлар булса, сез бик бер нәрсә югалтмыйсыз. Тимәгә баса аласыз.
Деймейді. Әйдәгіз. Яратуым гүлләр кебек яктылыкка тартылар бейдимен. Кийимгә белмим, искә төшерә алмыйм малай. Мин кушмавай булсам, әбри сезгә һичшиксез берәр пряник тоттырган булыр идем. Бу бит минем соңгы арада яратып тыңлый торган җырларымның берсе. Шуны да белмим. Аңламчы, бу җырны әбридән кала бер кем белми булай. Юк, мин беләм аны. Шулаймыни? Ришат Тuflatуллин иҗатыннан әлеге җыр иде. Исәп бергә бер, без икенче турга күчәбез. Икенче тур арттан алга дип атала. Без сезгә танылган җырларны әйләндереп тыңлатачакбыз. Ә сезгә инде әлеге җырның оригиналын җырлап бирергә кирәк булачак. Дөресрәге җырласагыз, бу бигрәк әйбәт. Мәхәббәтнең кайбышак дәлиле булып нәрсә тора? Беренче вакытта инде әлбәттә. Мәхәббәтнең дәлиле булып, нәрсә тора? Иратлар бирәләр, чәчәкләр. Һәм инде безнең җырларыбызда шуны сезгә җиңеләйтү өчен чәчәкләр турында булачак. Тыңлыйбыз. Ромашкалар, Ай, сөю чәчәге ул. Тара-тара-тай-рай-рай-рам. Тайның гөшбек мәхәббәт өчен. Соңгы тажга кадәр көрәшә. Ромашкалар, әммә чәчәге. Этот, Гүзәл Уразова. Уразова. Дөрес түгел дияшек. Инде, дуслар, беләсезме, монда... Без бу турда тыңлап кына утырабыз. Юк, мин беләсезме, әлеге турда нәрсә сиздем, әтиләр әлеге чиракта җырны тыңлаганда балаларына карап утыралар. Һәм мин уйлап куйдым, балалар бит ул тормыш чәчәкләре. Асласын. Кадәр көрәшә. Афәрин, әлеге турда бер бал китә Миргаязовлар командасына. Узган турдагы теге балны безгә эстәп куерсыз әле, ярыймы? Һичшиксез, бөтен турдагы баллар кушылалар. Яхшы. Алга таба дәвам итәбез. Икенче композиция. Чәчәк турында тор. Кемнең, Аслан, аңладыңмы син, юкмы әле нинди җыр икән? Чөнки Алмаз... Миңа калса, Раяз Фасихов «Сейриннәр, сейриннәр, сейриннәр, без үскәнгә сөенеп». Сез үскәндә... Ай, сөенеп. Без үскәнгә дә сез үскәнгә сөенеп. Тырраттаттаттайраттам. Сөйләшү синең белән. Юк, Дәрес әзерләдеңме син Минекәш, без хәзер туктыйбыз, хәзер сез уйныйсыз. Юк, алай ярамый, алай булмый. Булды, без Димәк, татар телендә теге чәчәкләр турында сөйләгәндә ике бик матур алынмас сүзләр бар. Ромашкалар һәм сириннәр. Парадокс инде, заманында шушы уенны үткәрдем бит инде, мин радиода популяр уеннарның берсе иде. Кешедән көләдериңә. Хәзер миннән көләм. Бүген үзем шуны алмыйча утырам. Кешеләргә рәхәт булмаган икән дигәне. Менә бит дөнья түгәрәк ул әбри. Димәк, тыңлыйбыз дөрес җавапны. Миннәр сириннәр, сез булганга сөенәм, сирин тотып төшләремә, килерсең син бер генә.
Әлбәттә җырларга кушылып җырлаган өчен 1 балл бирелми шул. Бирелми шул кызганычка каршы әбриләргә һәм Камиләгә. Нишәтәсең инде? Килгәннән бирле мыскыл итәләр безне. Әйдәгез, менә инде киләсе 3нче композиция бигрәк җиңел. Минемчә, әйдәгез аны белеп карыйк. Үз сүзегездә тормадыгыз бугай әзрәк. Әй, ярар инде, басылган эш беткән. Ya bu şeylere gerek mi? Миндәле якларында бу җырны Айдар Галимов, кызыл розалар, кызыл розалар, кызыл розалар, сөю гөлләре. Hey, кызыл. 1997 ел Урай радиосы. Кызыл розалар. 97 ел. 97 ел. Урай радиосы, башкаручысы Айдар Галимов, музыкасы һәм Не слышала Хәтерләйм. песенку. Миндәле якларында бу җырны болай дип җырлыйлар. Кыдыл быдаулар, басуларда дип җырлыйлар. Әлеге җырның 15 вариантын әбри җырлап бирә ала, ләкин бөтенесен дә безнең студияда җырлап бетереп булмый. Һәм ярамый, әлбәттә. Дөрес җавап. Кызыл розалар, сөю гөлләрен, кызыл розалар, күңелләреңнең кайнар хисләре. Эшкә 0 әлегә тагын бер композиция, әйдәгез тыңлыйк. Нәрсәле бу? Белсәң бас инде, искә төшә алмыйм. Бу кирегә тыңлаган инде, газап турындагы җыр. Бу башкаручының җыры бер тапкыр булды инде әлеге турда. Раязлык инде бу, аңладым я раязлык икәнен. Раязлык. Инде нинди җыр икәнлеген искә төшә алмыйм. Раязның Камилә, җыры. Раязның ничә җырын беләсез? Раязның җырлары гаять күп аның. Алма турында аңладым әйе. Алма турында беләм. Юк, Камилә күрсәтте, ничә җырын беләбез. Алма турында җырны беләбез. Нәрсә сәгәрем ул? Шешкәләр турында, шешәк турында. Ак шәшәк турында. Менә алмагач та шешәгә татаган нәрсәдер шешәк ата инде шунда. Шул тире. Шул тирә инде. Султу җибәрә насыл. Канайт. Шуңа шәшәкләр иштәде. Без Искә төшә алмыйм, искә төшә алмыйм. Әйт, искә төшә алмыйм. Шумырташ аттан тирдән, нигәсен яздарына, Я тоже это хочу сказать. ничәгәле ул? Әйдә, Аслан җырла. ничәгәле ул? Акшымыр киген та-та-та, нигәсен язларына, нигәсен язларына. Татлы сөю чыты-ты-ты. Килләре булган бит азгагына, булган бит азгагына. Җавап кабул ителде. Һәм ул дөрес җавап. Тыңлап алайык, шулай да дөрес җавап. Или когда я Безнең тагын бер композиция әле запаста бар. Сезнең өчен йөзегезне агарту, кайтару өчен, чистарту өчен тагын бер мөмкинлек бар дигән сүз. Тыңлыйбыз. Bu konkret şeşek ismi bilen
Belki muzikasını anlaşılır. Bu Şeşek. Şeş turunda var. Şeşek ismi bilen belli bulmasa da Şeşek sözü var. Şeşek sözü var. Dağın nişik sizge yerdem italam. Bu jır, aydak zingim sizge big zor yerdem kışlatam. Bu jır serialda kullanıldı. Serialda? Bu tege Ak Şeşekler serialındagı jır tögüldür bit. Nişe kerek ol? Men kiyin bilmeyim. Nişe kerek ol? Mengelenler balasıydı. Şol tireler indi. Şul bit indi. Şul indi. Şul indi. Şul indi. Aydak biz әлеге cevapны кабул итәбез. Шул инде дигән җавапны һәм дөрес җавапны тыңлыйбыз. Ak şeşekler, akbak yazlar miken, ak ümitler miken gözlerine. Ozan yigitlәре. Kırmızılar, Зәләрә Хасан gözler ötken, ömür uzun Aydarның тавышын танымыйча отыр инде. şançısı alır, yüreklerge salsıydı. Әлеге тапшырудан соң да шулай ук саф күңелле һәм дус булып каласы иде дип әйтәсе килә. Әлеге турдан соң исәп 4-кә саныйбыз бит инде, әйме? Бер һәм без киләсе 3-нче турга күчәбез. Анда барысы да гомумән үзгәреп куярга мөмкин. Өченче тур аңлам инде дип атала һәм инде без хәзер командаларның bir-birsin ничек аңлаячакларын тикшерәчәкбез. Һәм инде моның өчен команданың өлкәнрәге колакчыннар киячәк, ә инде балалар әлеге экранда барлыкка килгән сүзләрне, җыр исемнәрен аңлатырга тиеш булалар. Әйтеп китәбез, әлеге җырлар алда булса безнең яраткан балачак җыры дигән бәйгедән һәм инде балалар яратып башкарган җырлар. Безнең әлеге алда барачак бара торган команда лидерлар башлый. Башлыйбыз, сездән башлыйбыз. Сезнең шанс бар упкынга төшәргә. Кирәкми миңа телефон, кирәкми, кирәк. Кирәкми телефон? Кирәк миңа телефон. Кирәкми миңа телефон? Әйе. Казан. Казан. Тылсымлы туган тел, тылсымлы туган тел, тылсымлы туган тел, тылсымлы туган тел. Истуанил? Тылсымлы туган тел. Исемне туганил. Тылсымлы. Дальше. Өйрәтәләр мәктәпләрдә, өйрәтәләр мәктәпләрдә. Өйрәтәләр мәктәпләрдә. Бер генә. Шабата тулаев. Сез иң гүзәл кеше. Син иң гүзәл. Сез. Сез иң гүзәл кеше икәнсез. Әйе. Вакыт tamam. Алмаз әфәнде, вакыт tamam. Аңладыңмы? Димәк, әфәрин сезгә, әйдәгез алкышлап алыйк, шуннан Монда да тырыштылар, булдырдылар. Камилә, син әзер, 1 минут вакытыгыз бар. Алар бик күп белделәр, шуңа күрә сезгә бик тырышырга кирәк булачак. Вакыт 1, 2, 3 киттек. Мин татарча сөйләшәм. Татарча. Сөйләшәм. әйбәтләп әйт. Дальше диген. Мин дөньяны Татарча. нәрсәне? Татарча. Дальше диген. Дальше. Әйдә дальше. Светофор. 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 Әйе. Ага. Давай. Дәү әни. Дәүләт. Юк, дәү әни. Нинди? Дәү әни. Бүрек. Яулык. Юк, дәү әни. Дәвәни. Әйе. Дәвәни. Әйе. Бал корты. Бал корты. Бал корты. Бал корты. Нәрсә соң бу? Бал корты. Бал. Әйбәтләп аңлат инде. Катрак кышкысың дәр. Дальше. Вакыт бетте. Tamam. Клокшыннарны сауласыз. Бал Бал корты. корты. Тик бу күрсәтүне хәтта булай дип.
Демәк, берничә мизгелдән без инде беләчәкбез гомуми нәтиҗәне. Безнең белән калыгыз. Демәк, дуслар, безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты һәм нәтиҗәне дә белергә вакыт күпме дип уйлыйсыз? 82-ге 4. Бергә матур яшисезләр дә бар. Инде хөрмәтле Аллага карап, мин монда җигелгәнгә карап, алмаста йөришкә хөрмәтем кимемәячәк бер кайчан. Сез нәрсә? безнең дә хөрмәтебез сезгә кимеми, чөнки без сезгә менә шундый матур бүләкләр бирмәс идек, әгәр дә хөрмәтләребез кимесә. Димәк, сезгә тугры тамашачылар һәм инде тагы да шулай Татар радиосын алга сөреп, әлеге миссияны алып барырга насыйп булсын һәм әлбәттә инде тугры тамашачылар сезгә. Без менә шул команда белән, ике команда белән, гомумән сезнең белән сау булашабыз. Сау булыгыз, хөрмәтле тамашачылар.